Үш жігіт қат язғаннар, әм кеңәш сұрағаннар. Ишебіздің бірі біз қыздар сия білмейбіз. Язмасыз ма дегеннәр, сіз мәхәббәт ұстасы. Әйтерсің лә бұ үшнің мәшһүр мен бір ұстасы. Истә әле сүйінің бірінші адымнары, мәғлүм түгел иде шул бізгә далымнары. Біз дә берни білмәдік, яшлік үзе үйрәтті. Мәхәббәт диңгезендә компас иттек йөрәкне. Бигрәк мөһим мәсьәлә күтәрәсез егетләр, фикеремне әйтергә этәрәсез егетләр. Мәхәббәт мең-мең еллык стихибез дибез дә, вакыт торшыл куярга, аны фәнни нигезгә. Булсын стратегиясе дә, булсын тактикасы да, булсын җәйге айларда махсус практикасы да. Гыйшык хатлары исә диплом эше саналсын, ә көндез эшләүчеләр кишләрен шөгыльләнсен. Булмый калмас билгеле. Докторлар, кандидатлар бу темага бик күпләр диссертация язганлар. Инде булар һәммәсе дә узак биюшләргә иш айлык курслар җитәр, янып сөюшләргә. Иш йөрәккә җаваплап шуны әйтәм, йомгаклап икәүдән генә туа һәр мәхәббәт устафа. Ә онда ишнең бер кайшанда була күрмә остасы. Башка тармакларда без койшак файда күрсәктә, күңелләргә, хисләргә биреп булмый күрсәтмә. Уйлан, борчыл, жан дустым, кояшлы юлларыңда ушырап торсын жан дустың. Без дә берни белмәдек, яшьлек үзе өйрәтте. Мәхәббәт диңгезендә компас итсен йөрәкне.